күрешү үзе бир гомер бит. Очрашууга себеп табылсын. Bir-biрлерин сагынышкан дуслар күрешерге мында багылсын. Туган ил, туган жер, туган тел. Киши-кишини, халыкны милләт иткән иң изге төшенчәләр шулар бит. Торган жер көмеш, туган жер алтын диләр. Чынлап та, нинди җирләр, илләр гизеп, кайда гына йөрсәң дә, кем генә булсаң да, туган як күңелгә иң якыны, иң кадерлесе. Безнең туган җиребез Ямеле Абулай авылы. Тылсымлы сихри табигаты, урман кырлары, таулары, болынлары, шелтер шишмәләре генә түгел, кешеләре дә матур аның. Авылыбызда эшчән, тырыш, уңган, талантлы халыклар яши. Әйе, талантлы. Чөнки минем туган авылым күренекле шәхесләргә, галимнәргә, язучыларга һәм башка шагыйрьләргә бай як. Шагыйрьләргә илһам бирерлек гүзәл табигаты, җырларда мактап җырларлык уңган халкы, бишек җырыдай моңлы челтерәгән шишмәләре, шаулап утырган иген язулары, җыр-моңга, нәфис сүзгә, биюгә оста халкы белән дан тота авылым. Китапханәдә дә, мәктәптә дә, мәдәният йортында да күренекле язучыларыбыз һәм шагыйрьләребез белән очрашулар, хәтер кичәләрен үткәреп торабыз. Без әле кайчан гына мәктәп белән берлектә, кайткан сайын туган ягыма, көч өстәле талган җаныма дип исемләнгән әдәби очрашу кичәсе үткәргән идек. Әгъдәл абый Низаевны чакырып. Шулай бит, Самига апа. Без сезгә берәр кабат тагын очрашырбыз әле дигән идек. Әле кичә генә кебек. Еллар сизелми, узган да киткән. Әйе, вакыт шулай сүтелә. Гомер шулай сизелми, уза да китә икән. Бүген без хөрмәтле якташыбыз Әгъдәл абый Низаевны туган якны данлады. Үткен каләме белән дип исемләнгән хәтер һәм кадер кичәсенә җыелдык. Шагыйрь булып яшәүләре җирдә җиңел түгел, аны кем аңлый? Шагыйрь язмышына әҗәлләр дә һәм Ходай да нокта куя алмый. Шагыйрь үлсә җирдә җылы кала җанны назларлык, гамсезлектән туган күңелләргә шагыйрьләрдән башка язлар юк. Безнең сәхнәбез түрендә ерак юлларны якын итеп килгән, якташыбызның иҗатын ихтирам иткән кунакларыбыз һәм аның гаилә агзалары бар. Сезне алар белән таныштырып үтик. Әгъдәл абыйның тормыш иптәше Самига апа Шәйхелислам кызы. Уллары Азамат Әгъдәл улы. Юлай Низаев. Азамат уллары. Күренекле Башкортстан Республикасының атказанган матбугат һәм киң күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәре, Райхан тапшыруын алып баручысы, Райхан татар клубының җитәкчесе Халисә Мөхәммәдиева Мәсгуд кызы. Башкортстан язучылар берлеге рәисе урынбасары, философия фәннәре кандидаты, Рәсәй Федерациясы һәм Башкортстан Республикасы журналистлар берлеге агзасы Нурлан Рәшит улы Ганиев. Автор-композитор, җәмәгать эшлеклесе, моңлы тавыш иясе Резида Мөхәммәтҗанова. Рәсәй Федерациясы һәм Башкортстан Республикасы журналистлар берлекләре рәисе, Башкортстанның атказанган матбугат һәм киң күләм мәгълүмат хезмәткәре Шаһит Худайбердин һәм Базых Исхаков премиялары лауреаты Әгъдәл абыйның белән ничә еллар бергә эшләгән хезмәттәше
okuşyası Rezife Gali kızı Sarhatova. Şöknagış rayonu Rapat ауылынан Хоклы ялдағы оқытушы, Холык мәгарифе отличнигі, Рапат ауылында мәшһүр җырчы Факсмаков музейін ұйыштыручы һәм оның бүгінгі күндәге җитәкчесе, шагыйрә, бик күп китаплар авторы Рәсимә Гыймран кызы Ильясова. Башкортстанның атказанган матбугат һәм киң күләм мәгълүмат хезмәткәре. Республика Татар шигырьле өмет гәзитенең хатлар бүлеге мөдире, Аблай авылының данлы килене Гөлара Әнвәр кызы Арысланова. Үзәк Биламара китапханәсе мөдире, педагогика фәннәре кандидаты, безнең авылыбызның оныгы Рәсимә Зариф кызы Балягова. Районның татар милләте халкы буенча баш китапханәчесе, кул эшләре остасы Алсу Радик кызы Гареева. Шулай ук безнең аның кырында утыра инде тоже безнең хезмәттәшебез Ләйсән Дамир кызы. Әбдел абыегызның 7 ел бергә шушы Аблай мәктәбендә бергә бер класста укыган, сыйныфташы, сабакташы, bir şişme суны içip үскән чырдашы, бүгенге көндә укытучы булып, хаклы ялда булган Нафига апа Габдуллина Насибуллина. Хәзер инде сүзне Үрнәк авыл советы биләмәсе рәисе Рәсимә Дамир кызы Зәйнетдиновага бирәбез. Рәсимә Дамировна, рәхим итегез. Исәнмесез, кадерле авылдашлар, килгән кунаклар, балалар. Бүген без якташыбыз Әгъдәл абый Низаевның якты истәлегенә багышланган хәтер һәм кадер кичәсенә җыелдык. Күреп торам, аны зурлап, аны данлап, ерак-ераклардан безгә кунаклар килгән. Зур рәхмәт сезгә. Әгъдәл абый иҗатын гади мәзәкләр язудан башласа, ул гомер агышында инде шундый халык күңеленә якын кергән хикәяләр, шигырьләр, матур-матур шигырьләр иҗат иткән. Кеше китә, эзе кала диләр. Әйе, чынлап та, Әгъдәл абый үзе китте, әмма ләкин аның тирән булып эзе калды. Без аның шигырьләрен яратып укыйбыз. Аның шушы иҗат җимешләре безнең күңелләргә якты хатирәләр булып уелган. Мин инде монда утырган балаларны да шушы үзебезнең якташыбыз Әгъдәл абый Низаевның иҗаты белән кызыксынсыннар иде. Аның тормыш юлы өйрәнсеннәр, белсеннәр, үзебезнең авылдан чыккан күренекле шәхесләрне онытмасак иде дип чакырасы килә. Һәм шушы үземнең инде чыгышымның азагында бүгенге бәйрәмгә килгән кунакларга, катнашкан авылдашларга, балаларга багышлап инде агым су юлын таба дигән җырымны бүләк итәсе килә.
Ahadi sahnemiz gününe Bağlar Bakşasında yürüyecek kichkina dostlarımızı chaqiramiz. Jurnalistika veterani, ko'ngilli yozuvchi, shoir, jamoat ishliklisi, Shoqmolu Shoqlari adabiy birlashmasiga negiz soluvchi, Vazir Is'hoqov ismidagi premiya laureati, Rossiya Federatsiyasi ham Boshqirdiston Respublikasi Jurnalistlar birliklari a'zosi Agdal Soqovul Nizayev 1937-yilning 15-aprelida Oblay ovulida tug'an. Shunda o'sgan 7 yillik bilim olgan. Ondan so'ng O'rnak o'rta maktabini 1954-yilda tamomlaydi. Maktabda o'qigan chog'ida u vaqtli matbuot bosmalarına xabarlar yozg'ali. Qo'ybirlari rayon Qizilton, rayonning kommunizmga degan gazetda, Iginchi gazetlarida, Pioner jurnalida bosilib chiqa. Tug'an kolxozida turli xizmat boshqara. Yaş yigit avuldan boshqalaga yo'llana. Ufaning Химия заводында оператор bo'lib ishlaydi. Күз armiya saflarına alınadi. Әмма tezden авырып кету нәтижесінде birinchi gruppa harbiy invalidi bo'lib avulga qaytadi. Oyaklari yürümese de otlarga tırışar. Қоллары тыңламаса да қаламын ташламай, ничек те yazуын devam etеді. İsenler kebек fizik işlerini boshqara olmasa da boshini yemey. Яшәргә омтылыш җиңә. Авылда аңа җәмәгать эшләрен тапшыралар. Тиздән бригада комсомол оешмасы секретаре итеп сайлана. Соңрак инде авыл советы китапханәсендә һәм мәдәният йортында эшли. Гәзитләр белән бәйләнешне өзми.
Колхозчылар тормышы һәм аларның эше турында информациялар мәкаләләрен язып тора. Bilemin көтәрүгә омтылышы 1961 елда Башкорт дәүләт университетында алып килә. 1966 елда университет дипломы белән Чакмалышка эшкә кайта. Район игенче гәзитендә әдәби хезмәткәр итеп эшкә алына. Тора-бара өлкән әдәби хезмәткәр, аннан хатлар бүлеге мөдире, җаваплы секретарь итеп үргәтелә. Мәгълүматлар бүлеге мөдире вазифасында пенсияга киткәнче яшь хәбәрчеләр мәктәбен җитәкли. Әдәби иҗат белән бер рәттән җәмәгать эшләрендә дә актив катнаша. Озак еллар дәвамында районның умартачылар советы рәисе вазифасын башкара. Агдер абый белән ничәмә еллар бергә хезмәт салган Рәзифа Сахапова, сез сүзне сезгә бирәм. Рәхим итегез. Şulay kişiler, istemsiz, hürmetli ablay, gençleri, portları, ülkenleri, balalar. Bana şu izgi Ramazan ayında sizler bilen uçraşu nasip oldu hem bakıtlı sanıyoruz özümüzne. Ben indi Ağdal ayının söyleşiler de kopalar. Birinci çıratta eğitip gitmeli o Совета жетекчилерine hem klub biblioteka работникларына şuşunday матур чара uyuşturgan için hem de şuşu kadar konaklarının hürmet edip koytkаны üçün nik desem Çakmaşıklar Edebi İcat Birleşmesi'nin ağzaları bilen de keldik biz buna şuşunda oturgan hem mında indi tanılgan yazıcılar kelgeni de gördüğünüz bitinde olar bilen uçraşlarının içinde sizge zor rahmet terbiyevi matur çara uyuşturgan için menin de sözünü ilikten Ağdalavi'nin şu 3 yıl işlegenden sonra 69. yılda onda bitip ben Çakmaş redaksiyasına geldim. Redaksiyasına edebiyat ödürüsü olmazdır tipografiyaga. Onunla bitkeştiğinde anda yaş haberçiler mektebine yürüsen de Ağdalavi'nin şu yaş haberçiler mektebine yürügende biledireyim. Hem onda kilo bilen gene gazet hizmetkarı bulup gidip olmayı vadiyerek iş başkarasın bitinde. Şunda ben birinci tapır Ağdalavi'ni gördüm. Hem hayranlar buldum. Şu kadar Gövdege şunday matur zifa boyla bitinde o kavun şarapına dürüsünden etkende tutarda tiri garip deyip etsen de idi bitinde onu ulşakta. O bir kimde bunda hatırlay almay o vakitte o koluna şarikli rüçkanı tutup yaza almaydır. Parası düşe durganını parmağına kıstıraydı. Buna şu hatırlım kaldaydı o. Dürüsünden etkende kişi yardımından başka hem bizim redaktörümüz var. Hep Agaliyeva'yı olacakta bir kişilikli uğranışmakta olsun. Bana şu apa bizge balalar siz Ağdalavi yazını terbiye edersiniz. Siz onu ihtibarda tutasınız. Hem bunu arıtlı düşük ağaçlarda da koymayınca onun bilen oturgan günlerimiz çok oldu. Biz onu ihtibarsız kaldırmadık. Men de şu kadar buna buldu şunday günler onun ağır etirip şerlegen ama onun ruhinliqlığı eskitkiçiydi. O şunday maksat koygan idi. Bir zaman o söyleşip oturabız da mına dey men de maşina yürütecekmen dey. Men de umartalar uçitecekmen dey. Hayran bulduk bu halga tanlayбыз енді, biz bitiyaj, biz onlarına bitirip gelgen. Bizge енді umarta var ne de yok ne бүтән şolay yok bitinde. Hem ol şunlarga omtılı emme de lakin onu bildir alması, o hakta söz olur. Ona muhabbeti, umurluk muhabbeti bana yardım edip şu maksatga eriştiler. Bugün Samira Hanım varsa hakkında da özü söyler. Men bana şuşunday, onun kişilik sıfatlarından men şunu aytip gidem. O bizim yaxşı kengäşiydi. Bana nişiktir sıyınalar biz ayman nişleptir endi. Yıgırıp kiremiz aymakim, onda bitinde ukalaş ularda bolayındı o kış vaktında, neler bolayındı, hatırıp kalırlar. Şu hatırıp tekerine ihlas kanatına negine özünün sözün aytip biradır endi. Bizne keliştirip, bir yumru bitinde vardı.
ул бит бик каты сызланган югыйсәң бит без менә әле генә шушыны аңлай башладык инде без яшәй генә. Безнең хәлебез менә үзебез аңламаганлыктан бит инде без аңардан бик киңәшләр шәби бер шәк ул миңа әйтте. Үз гомереңдә дә шикаят язма, ниндидер бер сүзне өстәрләр. Бик сак калырга кирәк андай диде. Ну, сүз чыгып китте шундыйдан. Менә шушылай итеп, һәм бер тапкыр менә ул балалар тәрбияләгәндә инде үзебез әниләр булып, инде эшкә шулай йөргәндә мин дежурствовать мин газетта шул хата калмасын өчен дежурлык була бит инде. Шунда мин соңгарак калып килдем, чөнки командировка чыгып китсәң дә өйдә чисталык калсын дигән уй иде бит инде. Әгъзалавай мин әйтәм, соңгарак калындыр иде әле димен, идән юып алган идем димен. Апай диде. Иней бик артык уңган булмасын, ул кызы ялкау була, кызың ничә яшьтә диде. Мен әйтәм беренчегә бара, ул ди аны ди хәзер инде идәнне генә юарга тиеш ди. Менә ничек мин шул көннән башлап мин бер вакытта да кызым укуларга киткәләгәнче шәшкә дә юмадым, соук саба да юмадым, мин идәнгә дә әйләнеп карамадым. Менә һәрбернең башка төрле киңәшләре аның ансын инде сөйләп тә бетереп булмай бик хөрмәтле кеше иде. Урыныш мактабысын. Мин инде шушының белән тамамлыйм, сезгә исәнлек, саулык һәм дә менә тагы шундый матур күрешүләр булсын димин. Чөнки аның юлы менә шушы каләм дә тота алмаган Агыл агыйның шушы дәрәҗәгә җитүе менә хәзер күрелеп барачак инде.
тыңлаучылар, сез кызлар вокалы башкаруында Сандугач моңы дигән җыр тыңлап үттегез. Әгдәл Сафа улы Низаевның 2006-2007 елларда Бал кортлары безнең дусларыбыз, туган як чишмәләре, ел мизгилләрендә бал кортлары белән эшләү, бал бабай хикмәтләре, 2010 елда без кичергән кырыс заман һәм 2012 елда умартачы буласым килә, шомырт чәчәк атканда дигән китаплары нәшер ителде. Аның иҗат җимешләре файда күргәзмәдә урын алды. Эшчәнлеге дәверендә Галабыга Толпа журналында дөнья күргән юмористик хикәяләре өчен ел лауреаты дипломы тапшырылды. Балкыш конкурсында җиңү яулады. Чакмагыш районының Игенче гәзитенең Вазих Исхаков исемендәге премиясе белән бүләкләнде. Хәзер сәхнәгә Аблай йорты мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Рузилә Үзбәк кызы Әхметованың һәм аның укучылары Алина Валиева Алина белән Лилияна Нурлыгаянованы чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Хәерле көн, хөрмәтле балалар һәм коллегалар. Менә бүген чынлап та шундый дулкынландыргыч һәм истә калырлык бәйрәмнәрнең берсенә җыелдык. Бүген без сезнең белән үзебезнең туган авылыбыздан чыккан зыялы шәхесләребезнең берсе Әгдәл ага Низаевны хәтерләү кичәсенә җыелдык. Әйе, чынлап та курыкмыйча без кычкырып әйтә алабыз. Ул безнең авылдан чыккан бөек язучы шагыйрьләребезнең берсе. Һәм без Аблай урта мәктәбендә дә аның иҗатын бик теләп, яратып өйрәнәбез. Балалар аның шигырьләрен бик яратып ятлыйлар. Һәм төрле үткән чараларда аның бер генә Аблай авылына багышланган чараларда аның бер генә шигыре да искә алынмыйча үтелми. Әйе, менә ул безнең татар әдәбиятында көчле рухлы буларак, талантлы шәхес буларак бик яратып искә алына. Менә Фәнис Яруллинның иҗатын өйрәнгән вакытта мин бер генә вакытта да балаларга әйтмичә калганым юк. Балалар, безнең үзебезнең авылыбыздан чыккан шундый шәхесебез бар. Без аны онытырга хакыбыз юк. Нинди генә хәлдә булмасын, ул үзенең кулыннан шушы үткен каләмен төшермәгән. Балалар инде аны портретлардан күреп кенә, аның рәсемнәреннән күреп кенә белсәләр, мин инде үзем аны шәхсән бик яхшы беләм. Чөнки без Аблай мәктәбендә, урта мәктәбендә укыган чакта ул төрле очрашу чараларына бик еш кайта торган иде. Таягын тоткан минем күз алдымда шул кадәр тыйнак, шул кадәр безнең өчен акыллы кеше булып безнең күз алдында калган. Һәм шулай калачак та. Чөнки ул чынында исә шундый кеше булган. Әгәр андый булмаса, безнең истә алай калмас иде. Һәм менә Рифа апаның әйткән сүзе бар. Тыл яхшы булса, кеше яхшы була дигән. Мин шул сүзне бер кашан да онытмыйм. Аның тылы яхшы булган. Рәхмәт сезгә дә, Сәмига апа, аның шулай рухын канатландырып яшәгән өчен. Һәм безнең авылыбыздан чыккан шушы шәхесне шушылай, шушы көнгә җиткергәнегез өчен. Һәм без инде менә балалар белән әйтеп үтүемчә, бик яратып аның шигырьләрен яклыйбыз. Һәм менә бүген сезгә аның берничә шигырен тәкъдим итәбез. Әгдәл Низаев сөенермен. Мин дөньяга яралганмын, яшьнең күкрәп яшәр өчен. Илне тыныч, җирне нурлы итәр өчен биреп көчем. Сөенермен түтәләргә утырткан гөл чәчкә атса, агачларым бүре ярса, ботаклары яфракланса. Сөенермен таңнар туса, офыкларны алга манып, алмагачта һәр көн пешсә, асыланып алмаларым.
Söyünürmün tabiatını, yaşartsalar bağlarım. İş etseler meni, öz etseler, tuğan yağım, ağlarım. Ahmet Kugerşin balası. Kut Kugerşin balasın, kollarımda ıstırdım, ağzımdan aşattım, ışır halge şitkirdim. Pesiden tidirtmedim, şit kuştan şirttirtmedim. Kugerşinler ediyeni ikenin bildirtmedim. Işır başlaraş bukte, min üstürgen Kugerşin, konakka kilgenen isin, tanıhandır kurasın. Mindeç yılda yaşanın, kirege kolmahandır. Ediyeni handısları kirek bulatırhandır. Nişlisin, her canlıyası, uz durmuşun yorada, uz kiregin izlep toba, yazmışına korada. Mine şiirlerimizde kurulmuş ya, ol şul kadar durmuşunu yaratkan, özün yaratkan, hem yaşayısı kelgen, hem şunun için özünün ardından bir zor iz kaldırgan, bir zor rahmet. İhtibarımız için rahmet. Rahmet. Yankıraşır көңілләрдә ышкын булып калгансың. Күңелгә бер яңа тулкын булып агылсың. Хәзер сәхнәбез түренә Киндеркүл авыл мәдәнияте йорты җитәкчесе Раушания Галиеваны чакырабыз.
үтейм инде. Киндеркүл мәдәният йортында бик күп безнең бәйрәм чараларыбыз, дагы шигырьләребез, андагы алып баргандагы укылган шигырьләребез, Әгъдәл абай Низаевның шигырьләре, Самиг апа сезгә зур итеп рәхмәт, Юлай сезгә зур итеп рәхмәт, чакма щеткалар азас итеп, Рошан апа сезне дә алам дигәч, бик сөендем, рәхмәт. Барыгыз белән дә Рәсиф апа сезнең белән, барыгыз Рәсим апа сезнең белән бер сулыштан шул группада утыруыма, Самиг апа сезнең белән, сезгә зур итеп рәхмәт, барыгызга да зур итеп рәхмәт, бәйрәм күңелле үтсен. Якташыбызның иҗаты яше карттың үзенә җәлеп итте. Киң күләм әдәбият сөючеләребез аның әсәрләрен, шигырьләрен яратып укыйлар. Хәзер сәхнәдә китапханәгә даими йөрүче Илһамият һәм Әхирәтләр клубы әгъзаларын чакырдык. Һәм алар сезгә Әгъдәл Низаевның «Биләнең урманнары» дигән шигырен укып ишеттерерләр. Рәхим итегез. Биләнең урманнары. Аблай авылы башларында Билән урманы дип аталган имән, каен, нарат, усак агачлар бар. Шул агачлар белән Бөек Ватан сугышы елларында усак ягып, үй җылытканнар, читән кыйма төзегәннәр. Аның аланнарында җиләклекләр, печәнлекләр күп булган. Шул агачларга кушылып яшь-көз урманы тоташа, анда кузгалак, акы, һәм башка ашарлык күп биләннәр бар иде без үскән чакта. Bizim için bir zor idi, Bilәнең урманнары, Нәшәп яшел шышылары, Зифа ак каеннары, язгы сәйгүректе шул урман юлларына. Башка китсә, шул чакырда үзенең яннарына. Кубашев, Паша алды, без кызларның малайларын. Урман күчтәнәсе белән сыйлады шаяннарын. Ювалары суган кебек авызны ачытса да, ышытканы кулны чагып, туктаусыз ышытса да. Җыеп кайтып бергәләшеп, шатланып ашый идек. Арганнарны юлга ташлап, көн сайын ташый идек. Зәй уртасы, яшел урман, янә безгә эндәшә. Эй, кызларым, малайларым, урманда җиләк пешә. Biz tarla basıyorum, birge atlı başlıyoruz. Şatıra boyundaki şişme suların, şatıra boyundaki şişme yollarını tapdıyoruz. Şul şişme sularının çıltırap ağları, salkın susağında salkın sol, kuş uçlap ağları, mene urman, şişme, dik ezgine varası, oklanırda pişken cilek, ziyası da olası. Билән буе яшел чиләк, ачсаң кып-кызыл җиләк, оңдан кызлар дигәнче тутырып ала чиләк. Аягына карасаң да күзен кыса бөрлегән, өзми кара, үкенерсең, бай арада өлгергән. Күз алдында һаман тора савыт тулы чиләкләр. Савыт тулы чиләкләр, әниләрне шатландыра безнең тулган чиләкләр. Безнең күңел ничек кенә кайтасы килмәсә дә, чатыра буйлары ерактан күзгә күренмәсә дә, ашыгулар шакыра безне ерактан шылтыр шишмәбез, кыр кызларыдай тезелеп, шишмәбезгә төшәбез. Арыганны шишмә суы юганда итә иде. Ашыгулар әллә кая киткәндәй үтә иде.
чак хәтерендә. Истәлек булып калган. Күңелем дәмәңге тынмас, шул чишмә юлын алган. Гомеремдә чишмә кебек, шылтырап акса иде. Дусларымның сусауларын чишмәле басса иде. Эх, ул гомер, күңелләргә каләмнәрсез язылган. Барысы да истә әле, тик кайгылар сызылган. Туган якның güzel шешкеләрен күңел түрләренә элегез. Бер кайтыгыз дуслар туган якка, сезне көтә авыл, белегез. Авылларны төштә генә түгел, авылларны кайтып күрегез. Хәзер инде сүзне кадерле кунагыбыз Халисә Масхуд кызы Мөхәммәдиевага сүзне бирәбез. Рәхим итегез. Абылай ауылына мин былай килгәнем бар иде инде. Райхан тапшыруын эшләгәндә, бәлки кайберләрегез хәтерлидер. Без монда матур гына сюжетлар эшләп киткән идек. Инде Әрдәл абыйга килгәндә, Әрдәл абый турында без бик матур итеп видеосюжет эшләдек Башкортстан телевидениесына һәм мин яңарак кына күргән идем. Чакмагыш районы телевидениесе аңа өстәп, үзе белән байытып, бу сюжетны тагын да зурайтыбрак эшләгән икән, тагын бер язма видео. Мин бик шатмын, Әрдәл абыйның язмышында менә шундый эз калдыруыма. Мин аны әгәр дә сез белсәгез инде, Кәүсәрия Шафикова дигән язучыны беләсезме, шагыйрәне? Менә Кәүсәрия Шафикова сыман, Фәнис Яруллин сыман язучылар, шагыйрьләр белән бер рәттән куя. Һәм моны сез үзегез дә бик яхшы беләсез. Нәрсәсе миңа, менә бүген инде аның мирасы турында да сүз барды. Миңа нәрсә истә калган Әрдәл абый белән? Миңа менә истә калганы аның күңелендә әйтеп бетермәгән әле ул, бәлки әле китапларында язасы булгандыр. Аның мирасы байлыгы истә калган. Бу аларны берничә сүз белән генә белдереп куйган урыннар да булды. Чөнки без аны барысы хакында сөйләргә вакыт та юк иде. Шуңа күрә без әлбәттә кыскарак тотабыз сүзне. Барысында сөйләп тә бетерә алмады ул, әйтеп тә. Менә балаларга килгәндә, мин нәрсәгә игътибар иттем? Бик күп логик яктан да, идарә итү ягыннан да, баш эшләү ягыннан да, гомумән иҗат ягыннан да бай кешеләр бал кыртлары белән кысылалар. Сез шуңа игътибар иткәнегез бармы? Менә бал кыртлары белән. Һәм язган әйберләрендә дә бу чагыла бит инде. Һәм шушында үземне дә мактап алыйм әле. Мин дә бал яратам дигән китап язган идем балалар өчен. Ул сезнең монда балалар китапханәсендә бар. Менә бүген балаларыбыз башка чыкты да, бик матур итеп чыгыш ясадылар. Моның өчен бик зур рәхмәт әлбәттә. Ләкин шушы язган, безнең балалар өчен язган китаплардан берәр кечкенә генә шигырь алып, аны җыр итеп тә язып бирә алабыз, әгәр дә үзегез яза алмасагыз. Шуны матур итеп кенә балаларга да өйрәтеп җибәрсәгез, җибәрә алсагыз, бу сезнең авылыгыз өчен бик матур күренеш булыр иде. Ризасызмы? Ризасыз, әйе. Моңа әллә ни күп көч тә кирәкми. Мин ничек әйтәм, Әрдәл абыйның менә әле шигырьләр укытуга да сокланып утырдым. Кеше өчен нәрсә ул? Иҗат кешесе өчен. Ул аның әйберләре, әйтик инде әдәби әсәрләре укылсын. Аны онытмасыннар. Ул аны язып куядыр. Бик була икән, ул югала икән, аннан ни фәхүә. Биредә инде Әрдәл абыйның мирасы да онытылмый. Аны дәвам иттерүче чылбыры да бар. Менә улы бар, онығы бар. Карагыз әле, юлай ничек итеп ук сыман кирип китте безнең дөньябызга. Үсеп тә җитте шул арада. Әдәби дөньяга, журналистикага, һәм бигрәк тә мин аның телевизион журналистикага да тартылуын бик уңай күрдем. Ул киңәшләшергә дә оялмый, ул сорарга да тырыша.
анда үссүн тилеги бар. Менә бу Әгдәл абый өчен бик зур шатлык, бәхет булыр иде күрү моны. Чынлап та бик лайыклы алмашысып килә. Мин моңа бик шатмын. Бүгенге көндә күп кенә гаиләләрдә татарча китаплар язсак та, татар журналистлары булсак та, татар дөньясы дип йөрсәк тә, безнең гаиләләребездә безнең эшебезне дәвам иттерүчеләр сирәк, бәлки алар бөтенләй юк. Ә мин биредә шул хәтле сокланып карыйм, Әгдәл абыйга менә. Аның дәвамы бар. Бу бит бәхет, аны язган бер юлда әрәм булмаячак. Теге шкафта яткан, шкаф астында яткан, кайдадыр дәфтәрдә калган. Мин мәсәлән үзем турында уйлый башлыйм. Күпме генә теге ниндидер язган әйберләр булса да, буларны йөртеп утырырлар да инде, мусафа чыгарып утырырлар инде дигән фикер бар ул. Һәр язган кешеләрдә. Чөнки аны аңламаска да мөмкиннәр. Син нәрсә әйтергә теләгәнсең? Ә бирдә шундый зур бәхет, менә монда онук бар. Менә шул яктан да бәхетле бит ул безнең Әгдәл абый. Инде мин Санига ханымны әйтеп тә тормыйм. Ул бүгендә шундый иҗтимагый дөньяда кайнарга тырыша. Менә безнең Райхан клубына килеп китте ул күптән түгел. Шундый хисләр белән кайттым ди. Ул әлегәчә оныта алмыйм дип сөйләп торды. Мин шатмын. Менә шушылай иттереп үзендә шушы гаилә, ул бит инде медик үзе, әдәбияттан ерак. Шулай булса да, менә шушы мөхиттә яшәргә тырышып, шушы тормыш юлын бергә үткән кешенең уйлары, фикерләре белән бергә булып, һаман ул исән чактагысынан яшәү бу зур бәхет дип хисләсен. Монда сөйләргә булыр иде, мин теге журналист буларак сөйләргә бик күп яратам. Шуңа күрә сез туйдыгыз. Бер генә шигырь бәлки укып китерермен. Монда авыл апалары, авыл хатын-кызлары булуын истәп утып. Армадыгызмы? Арысагыздан эндәшмәсәң дә ул түзәсен. Әнкәйнең мендәрләре дип аталар шигырь. Әнкәй үстергән үрдәкләр, әнкәй үстергән казлар, бирнәгә бирде мендәрләр, сыңарлап түгел барлап. Шул мендәрләргә башымны куям да тынып калам. Бер уйларыма чуалып, кисәнеп елап алам. Балама булыр әле дип, күпме көч түккән анам. Яңгырларда, шилләләрдә, тагын югалды бер юлы. Инде үсеп, каз булгачыннарын юлыкканнар, мамыкларның төрлечә юлыкканнар. Бер уңганы, йомшак дип, тиз тәмамлаган эшен, икенчесе катырак дип, озакка сузган кишен, шулай бергәләп өмәдә мендәрләр тутырганнар. Аннары табыннар корып, гәртләшеп утырганнар. Әнкәйләр әйткән, быелда мендәрле булдык. Әнә, кызларымның барысына җитәр. Күршем син сана 5 кыз үстек гаиләдә. 10 мендәр очып китте. Өйегезгә кайтканда да ятарга ястык җитте. Инде әниләребез юк. Мендәрләр дә искерде. Эшләрендәге мамыкка таныш түгел искерде. Бамбуктан, эвкалиптлардан мендәрләрнең яңасы бик җаныма рәхәт бирә. Әнкәй куллары тутырган, әнкәй куллары тышлаган мендәрләрнең җылысы. Телефон саһа сукканның начар гадәте бар, төшеп калды кайсысыдыр. Шундан соң балалардан бигрәк үзебезгә дә багышланган бер генә шигырьне укыйм. Әлеге дә баягы шушы балаларга үзебезнең мин юлай, анда юлай үрнәгендә итеп сокланып укыйм моны. Анда үзебезнең йөрәктәге, үзебезнең телебездәге иҗаттагын балаларыбызга күчерә алмау. Чыгып сөйләгән дә булабыз, китаплар да укыгыз дигез, әммәләкимезнең балаларыбыз әле юлда да сөйләшеп килдек. Нәрсә сорыйлар? Чупа-чупслар, чипсылар. Алар элемге кебек безнең сыман язгы әлегез күргән матурлыкларда чыгып бәрәңге пешереп, табигатьнең матур шешкәләрен үзеп истәп йөриләр.
şuşu balalarga belki biz özümüz de gayipledir andı bulurlarına. Memiler diye atalar. Kibitlerde tulup yata nenilerge memiler. Şupa şupska kindirga şirattıra ebiler. Şipsılar, tiktaklar tulu tavar kiştelerinde işkuarlar şunu satıp akşa işeler gine. Mina Mars kirek miydi? Mina Bounty kirek. Sileşe gine başlagan başka sözleri sirek. Dillerin aşemeniler, İngilizce, Genfitçe. Uzimde duran şıratta. Minnem mindi tenkıçı. Like çocuklar, nerseydi Abdülhamid ürüneginde, tamam. Her vakit öz halkı dip yazgan, icad etken, hizmet etken, köp yıllar işlegen, hem şunday matur, dağınday hem zatlı nesil kaldırgan ağabeyimizga, dağınday tatlıdan, hem anın istelik şolay saklansın, men saklanam, şunday Ablay halkının maturluğunu kilip oturup, şunday şeyler bir cilde kişiler jibunma yanında elimden sürüşüler devam etegine görüyorsunuz mu? Olur kişiler bile. Şuna göre rahmet sizge birge bulup, birden bulup, unutmayın özümüzün şunday matur damlığı kuşları başımız. Özümüzde zırhlı rahmet. Büyüşüge dostlar konak kirek, büyüşüge dostlar his kirek, büyüşüge yarsı yürek kirek, solu gövde aşık yüz kirek. Sahneye büyüşümüz İlya Mazitova başkarlığında Marsulu rahmetliye.
Sözünü Əğdəl abi bilən bir məktəbdə bilim alıb, 7-ci klassda xətli birgə oxuğan sobaqdaşı, onun turunda bik көп bilgən avuldaşımız, farklı yoldağı okutuşumuz Nafiq apaga sözünü verip gidesin kile. Mında indi ağdarını en köp bilgen kişi mindir diye olayım. Çünkü biz 5 yaştan birge bulduk, 5 yaştan. Turmuş bitindi ol, korşuluklardan duradıyız. Biz şu belki şakımızda ok, iştilemenirden. Korşuluk başaradık, su koşuru. Şuna dersin biz su koşurumuz, hada var birinci klaska okurga kirge hazırlanırız. Şul vakitte bizim mektebimiz şu anda. Bu mektep, bu zor mektep tüpülüydü, Donbass'ışçılıyız. Kıdışta 4 yıllık mektebiye. Şu yanda, hazır bu bizim var biz kadar bir zor koyga bitindi, bir zor. Biz okuyalmamız indi, nişler bilirken deyip. Kızlar indi, çalışabız, ağaderler indi, şu ceket kişiler indi, bala kişiler. Şunun dersin, bana eğitip gidesim kiyle, oğul korkuda, elimine oğlaylar diyen söz rahat bulup gitti. Şunday merhametli olan, biz İslam'a fenil hem Reşide diyen kişiler yurtlarına gittiler bizni. Birinci klasına şoların yurtunda okuduk. 35 terminden da gitmemizdir okuşa. Deki uzun partiler tezip koygan, bir şalını yağındaydı, üzeri yaşıyla ilk biter olduydu. Mürzesi de jortu, ini olup durayı kimlerdir, olur okular bile. Şuşunda bizni Kudayarıma Mesele diyen opa okuttu. Şundan hazır opada bir kitap var. Elif va İranemiz bitindi. Adam yaga hatlı. Benim opam, Cevit opa okutuşuya şuşlaydı. O eski kitapka Mina alifbana yazıp bildi. Harfi bir bit şuşlay alifbana yazıp bildi. Şuşa kitaptan olmaşlap okuyuz indi. Minde kitap hem okutuşuda kitap. Şunu indi şuşunlardan okuduk. Şulay olsa da şuşa nide bir okuy bilmegen okuşuk olmadı. Başlangıç klas okutuşusunun bütün maksatı okurga, yazarga, sanarga üretu. Eğer o başlangıç klasta şunu bilip kalmasa, bütün vakitte bilmiyor, ilerlemiyor. Okuyalmıyor kalgan okuşlar aşırı. Biz şimdi şuşlarını okup çıktık. Şuna dersin, Ağdar bilen indi biz bişlilerini yarışa olaydık. Birimizden birimiz günneşe, yarışa olaydık. Şunu dersin, Çokmağış'tan indi bir 4 tırıp getirdiler. İski mektep miydi? Şunu mektep yasap, 2. 3. klaslarda indi mektep klasta okuy başladık tigi jurttan. Şundan 3. klasta okuganda 47. yıl bu defter bildiler, birer defter. Bu defterin indi tigi kanokkaları da çok indi defterkine. Şunu hazır şunlarga kuvanışımız indi. Sinikini şevitli. Sinikinin biti kübürek. Şayanayı bitindi ol ağdar. Yumurga üstü. Sizniki böyle geyrek, bana miniki falan bitli. Şundan bir nine ruşkanı ortalığı bölüp, ruşkayı öbütemde. Kalemini ortalığı bölüp tarattılar. Bir bütün kalem tügül. Buyurup tarattılar. Ona ineyler koyduk. Şimdi jip bile minibüsge tağıp koydular. Mine bizning indi şuşu en zor şuatlıklarımız şuşu buldu. Şundan okup gittik indi okuy bile. Biz hazır biblioteka var. Rifavi diyen o indi soğuştan koyduğun indi bibliotekada. Hazır 50 kibik bibliotekalarda kitaplar tügül indi. Biz onlarını Nige ağadelden oldu, min barıp alırga tarışam, minden oldu, tağım bir alırga tarışa, şuşlaytıp kitap okuduk, 50 şey bittiğinde, televizorda, radyoda bir neşede yok, bütün bizim deristen sun kalgan vakitimiz kitap. Şınnap da, mine, manda okuşular ihtibarına eğitip gittiğimin, kitap okudan da zor bilim yok. Kitap bilim şişmesi deyip bizni okutuşumuz doktora yazıp koyuyorlar kitap bilim şişmesi deyip. Eğer kitapını yaratsan, okusan,
dürüst yazarga da öğrenesin, dürüst şeylerge de öğrenesin. Mine diktat yazganda moktanıp etmeyeyim de min bugün de diktatını dörtlü işlige yazalam. Rus tilinden de Tatar tilinden de. Mine şu kitap oku yerden bitmek yerden biter. Şundan arsan hem ağadelde şuşlay kitapını okuda betinde köp birge şuşlay şundan da okuda tege serin olsun mu? Samiga. Şundan pek matur kız betinde kilip dıştı okutuşu bulup bizim oğulga Samiga ola bu. Fizika fenen okuta bu. Bu betinde fenlerden feni matematika, fizikalar. Ol bütün kişiye de dertemey. Bu fenni bilgen kişiler klasta üstünkine buralar. Şın bilgen kişiler. Şundan okuta başladı. Usalgına yine. Balalar seni korkarlar ya. Şundan ağatar bittiğinde Komşanlı'da biz hazır meşgile binde şu şakulukta, mektepte, konsertler, şu şanda işlerini alıp barabız indi. Ne, sahip Mikaga bir zaman ekten. Bu jigitni şomala, bu jigitlerinin jigitler deymen, jigitler köp indir, çoğuna kilgen okutuşuga bütün nesede küs sorarlar. Şuşla etip, en birinci, bunda benim ölüşüm zor. Ne kadar bilen sizin şuşundan arsın indi. Samiga torunda başlagaç tağın eğitip gideyinde, men de ol gel bişli bilgileri gitmegine okup kilgeninde şundan ol bu nini oluşturdu. Hem kişilerge en gerekli iş, tiş barası oldu bittiğinde. Mine küs aldığınızga getiririz. Kişinin organizmında en gerekli tiş, tişsiz etip küs karşıga getiririz. Mine sen Samiga köp mü kişilerini bakıtlı etkensin. Mingnegen, 100 mingnegen kişiler bulgandırarlar. Oğlaylarını yoklayıp çöydün, ağada düşün. Varsak bir şiratsız kireydi. Onun şartlatıp soğudum olayın, indi benim bir dışımdaki olmadı. Şurayı kesin. Biz şimdi gel homan, ağadar bile samıya yaşaganda da, telefondan da, oştularda da birge bulup, beyramlarda da birge bulup, her vakit oralaşıp yaşadık. Şundan kadar kitaplar yazıp, şiirler yazıp turunda ipteşler ettiğinde, mine bu 4. kitabı onun. Birgine biz kişirgen kırız zaman diyen şu kitabı. Mine şu kitap min elide okuyayım. Elinde eskene neyde mini kitaplar, jurnallarını şiirlerip tıra tuttavsız. Manta bibliotekada en köp kitabı kuşakem. Şuraya etip, teki kitaplar, üzüm oldurgan jurnallar bitken orada, olam da bu benim boşumdagına tura. Şunu okuyayım. Mine bu ağadel, teri ağadel bu kitap. Mine şuraya etip, şınlap Samiga. Ona gözü da baranım. Şuraya etip, onun gözganları, onun tırışlıkları, oğlay halkı size etmişliği şanap da indi kuvandım. Büyük tırış kişiler biz, büyük tırış kişiler biz. Var yazan hıksızlık. Yoruşup okudık. Ondan arsın, okuganda da, enstitütler okuganda da, var birinde biz, yoruşup, birgeleşip işledik. Şundan arsın, okuşularda tağım bir sözüm. Mine bizim indi en bilmegenlere Rus dilimizge bit, потому что bizim oğlumuzda Rus diyen onda ne bulmadı. Eli balalar Rusça söyleşip koydu. Şuraya bir tabi eli kişiye ne bir bala. Ona ne papası koydu onun di. Papası tuğul mineyden etisi koydu onun di bana. Papası tuğul etisi koydu di. Şınap da bana okuşu balalar geyder. En birinci üstelini yok şu tepelirge gerek. Bizim üstelimiz Tatar dili. Şundan arsın Vat mine biz okuganda yeni baba jidi tel bilgen diye turganıyor. Hele mine benim bir okuşum, bizim okutkan okuşum, 9 tel bile. Üç tilin birinci bilge gerek. O korganların ilanıp bula birdi bu liminde. Şundan arsın mesela şu misal getirige olayım üstelinden. Sen okudan bir zor kişi oldun, aspirantörlerde bittin, zor okullar okudun,
Хәзер сине ниндидер бер зур эшкә куярга уйлыйлар. Президент ярдәмчесеме? Анда кирәк саф татар бел телен белгән кеше. Сине карыйлар да, син шын итеп, матур итеп татарча сөйләп башламыйсың. Син торып тор инде. Менә шушыны мисалларны китерәсем килә. Шуннан арсын бик сәбигә бик матур итеп балалар үстердегез кишәле. Анагал Юлай битәре. Юлай булды бик шушындай төпле, белемле, игътибарлы. Мен әйтәм, бу бит Агадәл димен. Бу бит Агадәл. Миңа Агадәл белән сөйләшеп утырган кебек булды. Минем ниләрем жаңырып китте. Менә шушылай итеп балаларга тырышып укырга, шуннан арсын тагын әйтәсем килә. Безнең авылай бит инде иң зур авыл, иң тырыш авыл, иң алдынгы авыл иде. Bütün tarmak boyunca da. Tağın bizim işimiz neşege pişa. Şuşu oğlumuz kişileri kemi eseye mekteplerde. Min mektepte işlegen vakitlerde 900 balaydı. Bugün koyadır 60 bala bir kenanda. Şuşlaydı biz oğlunu bitirmesi için. Oğul için tırışırga değişmiz. Onlar da, bine balalar siz bizden kileşegimiz. Şuşu sözlerini unutmasak idi, tırıştak idi. Şuşlaydı, barımız da isen bulik, tırışlık. Samiga, senin uğurlarına ihtibar etsinler, şuşlaydı bizni yaratsınlar, balalarımız hürmet etsinler. Barımızga da isenlikler bilen sözümü tamamlayayım, rahmet. Nafiga apaga indi hemmemiz isiminden de zor rahmet bildiresim kele. Ol indi benim iş başından başlap eliga tiklim zor yardımcım, ap abiyim, ol bizning tarix abisi bit indi. Endigina kişe o'tkarsam da men Nafiga apaga yugurib tusham, onarda siz de mürajaat etsangiz de bo'lar. Onarda avulning tariximi, avul turundagi shaxslar tariximi, kim turundagini so'rasang da ol borsina da javob beradi. Şulay o kitapxanada uyuşkan ahiretler klubun uyuştura başlavışı da şuşu Nafiga apa indi. Ona pek zor rahmetlimin. Bugünkü günde özü bek yeşkilenmese de deyrimlerimizde katnaşan. No bizning apalarımız hamam kileli. Apalarıma men zor rahmetlimin. Hazır indi sözünü kelgan qonağımız Nurlan Rashidova Ganiyevga beresim kelar. Hayırlı gün, hürmetli tamaşaçılar. Meni de uçratda sizni üzümden iştekşim. Başkırtıstan Devlet Yılışı Kurultay Deputatı, Başkırtıstan Yazışlar Birliği Reisi, Filologiya Fenleri Kandidatı Zaki Arsanoğlu Elbayev isimden ihlas kutlayayım. Kamına bugün kimler şurani uyuşturgan, uylab tapkan hem uyuşturuv işinde kol hareketi jiligine de kagılıp bitken kişilerge anın ihlas rahmetlerini jitkirim. Elbette endi anlaşıla men bugün bizning barımızın da mında jigan Agdal Nizayevni ko'rib bilmayman. Ammo mana şuşu bugungi şaragızga chaqiruv algachdim. Men aning jurnalistlik ijodi bilan, aning umuman ijodi bilan yaqindan tanishdim. Hem shunday bir fikrga keldim. Jurnalist kişinin her vakit yüzünün icadına, hemen yüzüne vakıta kalmıyor. O her vakit başkalarını ko'rsatuv bilan, başkalarını alga jiberuv bilan, başkalarının icadına iktibar yo'naltuv bilan mashg'ul. U umr bo'yi shulay bo'ldi, umr bo'yi shulay bo'lajak da. Hamma endi men Agdal abining shi'rlarini o'qigandan so'ng bir fikrga keldim. Agar u o'z ustida naqlab ishlasa, agar u o'z ustida o'zining ijodini olg'a iltsa, u endi albatta yozuvchilar safında bo'lar edi. Mana bizda bit endi yozuvchilar soyuzi anda hali 279 professional shoir, yozuvchi, dramaturg ham tarjimachi bor. Ham mana ularning safında ol bo'lar edi. Ammo mana aning tıynakligi, yüzünün icadını her vakit ikinci planda kaldırığı,
Avuldaşları, tugan yağı, tugan jiri de bulgan problemlarını hemen sen olga çıkarıp yazgan eybirleri anın icatını kümüp gitken. Ama bugün indi anın icatının şu bugünkü bulunlar arasında da ölümsüz bulununa inanıp oturam men. Min yulayını yakından bilem. Hem şu bugünkü şarana uyuşturuda yulayının ölüşü zor buluna benim imanım kamil çünkü Ağdel Nizayev'nin layıklı davamşısı hem layıklı varisi dep kabul etem men yulayını. Men indi anın icatı bilen de, anın okuğu bilen de, anın gümən içtimai turmuşu, içtimai aktivligi bilen de internetten yaxşı tanışıp baram. Hem şuna göre men indi bugün anı Ağdel Nizayev'nin davamşısı, fizik davamşısı da, tevşiratda ruhi davamşısı da dep kabul etem. Hem yolay men sine bek zor ümitler bağlayım. Hem kileşekte sen şu ümitlerimizni aklay alsan edi. Yüzünün danlıklı ulların, kızların şulay danlagan halık ol yüzü de zor ihtiramga layık. Hürmetli avlaylılar. Bugün indi avul halkında bitinde eli işinin kübeyip turgan şağı bakşada, ihatada, yurt alında şüyüp kalıkkan vakit şu iş maşakatlarınızı bir yapka koyup şu köngülünüzde ruhi baylıkka da üstünlük verip bugün şuşunda kilip vakit tabıp ihtibar bilgeniz için yoktaşınızın ruhi mirasını saklap kalıga, anı bayıtuga, yüzünüzün ölüşünüzünü kırpkeniz için sizge tevşiratta zor rahmet. Halise Masud Tumnumunda kirdi. Halise Masud Tumnu indi Yazıcılar Birliği əgzası olarak, şairi olarak bir şiirini okudu. Ama men indi üzümün vazifadan faydalanıp tügül, sizin bilen görüşüden üzümün köngülümde bir matur istelik bulup kalsınga üzümün bir şiirini okuyup iştiresim kile. Bar imenni kıştım, gayretlendim, koyunlarını kıştım, naz aldım. Tuğan ayga qarab, dua kıldım. Kalbim pak, canım tazardı. Çeşmelerge düştüm, mыңnar aldım. Tauğa köterildim, erkinlik, мәңгілікнің üzüdür bu tavlar. Ömrümüz gine bir günlük. Zengər kökке baktım, ah şiksizlik, kıyalar nindi gururlar. Şulay sabır, gurur bulgan için 100 yıl, 1000 yıl tağın тұрырлар. Tiren yılga her şak tыныş ağa. Tiren yılga her şak tыныş ağa. Dingiz kurki büyük dulkınlar da kelip bir-berile. Üzlerinden büyük ukkunga. Daryalardan aşkınlar aldım. Duamallık birdi davullar. Yıldızlı kük yugarıga deşe. Tirenlikке indi tamırlar. Ey sin dünya bir mucize iken. Karap turam aptırap. Üzümsün. Niler öleşeldin. Bulsan için dünya yaptırak. Sizge zor etip rahmet. Yaş vakitinin güzel mizgillerin iske alıp dostlar dağın bir yöngürattık eli buzallarda. Vaytavazın yeşlik damının sahneden Lida Şeyhmetova. Yaşarge değerli, yaşarge. Nerelerde oylar yıllar sanıyor saat yıllar. Gümbürden de uzun iler varsın, gümbürden de kısa iler var. Gümbür bile götürür gümbür, yaşın nerede girek yaşarga. Şu gümbürün kadirlerini
Yaşarga deli yaşarga. Bilmeyip onun kaderlerin yürekine üstüp yüzümüzge ışıklar sağlar, şeşimizge şollar gürdev. Gümür bürev götürgül gümür, yaşınlarda direk yaşarga. Şu gümürün kaderlerini yaşarga deli yaşarga. Gümür bürev götürgül gümür, yaşınlarda direk yaşarga. Şu gümürün kaderlerini yaşarga deli yaşarga. Dillerinde muhabbeti para, bizlerinde tütü yuvalar. Niler buldu iken bu ömürge, niler buldu iken dünya